Йомабикә Солтанованың шигыре «Башкортстаным илем». Мин горурлман синдә яшәгәнгә, Башкортстаным илем минем. Тамыр җәеп җирдә чәчәк аткан, мин бит синең шиңмәс бер гөлең. Авырлыклар синең баштан үтте, үткәннәрең тыныч булмады. Зәңгәр күкне кара болыт япты, ыжгыр бураннары бутады. Авырлыкны бергә җиңә-җиңә, без яктыга таба барабыз. Ил хуҗасы торыр вәгъдәсендә, без ышанып аңа калабыз. Башкортстаным, минем туган илем, Салаватны биргән илкәем, һәрберебез өчен девиз булсын, туган илне гөлдәй итәем. Төрле телләр синдә чәчәк ата, кыю чыга һәр чак сүзебез, башлар горур, ышанычлар арта, якты булыр килер көнебез. Башкортстан туган җиребез, Башкортстан туган илебез.